Гыйлем дигән сүз ул дәресләр генә түгел, менә шушы фәнни бик күп проблемаларны фәнни яктан карау, аларны аңлау һәм инде уку процессында шуларны файдалану өчен бик мөһим. Менә бу конференция чираклы түгел, ул безнең мәшһүр шәхесебез Әхмәт Хади Максудиның тугына 150 елга багышланган. Шуннан да Әхмәт Хади Максуди уникаль шәхес, чөнки ул менә үзебезнең татар мәдрәсәләрендә белем алып, чит илгә чыкмыйча, менә төрки дөньяда иң мәшһүр шәхесләрнең берсенә әйләнгән кешеләрнең берсе, чөнки аның Гыйбадәт исламия һәм инде Муаллим әввәл, Муаллим сани китапларын алсам, бөтен төрки халыклар шуның буенча бүген дә Әхмәт Хади Максуди китаплары буенча белем алалар. Шуңа күрә чыннан да бик зур шәхесләрнең берсе. Әхмәт Хади Максуди ул гомер буе проекттан инде ул газета чыгарган. Шуңа күрә фән өлкәсендә зур өлештә китмәгән кебек, әмма ләкин ул менә без үзебезнең милли дини мәгариф системасын эштән бик яхшы белеп, дәреслекләр әзерләгән шәхесләрнең берсе. Әхмәт Хади Максудиның шундый зур галим икәнлегенә 30 елларда аны хезмәтләренә карасаң да шик калмый дип әйтергә була, чөнки Рөстәм хәзрәт әйтеп китте инде 30 еллар дин әһелләре өчен, зиялылар өчен бик авыр еллар, репрессиялар башланып китә. Репрессия елларның беренче чиратында алар менә дин әһелләреннән башланган дип әйтергә мөмкин, татарлардан башланган дип әйтсәк тә берсе була, чөнки 1923 елда репрессия кадәр инде Мирсәет Солтангалиевлар ул репрессия гаиләгәләр дип әйтергә була. Әхмәт Хади Максуди төрмәдә утырганда аның без бер китабының берлешен бастырып та чыгардык инде, арабо-мусульманская логика, арабо-мусульманская философия, тюрко-арабская философия дигән рус телендә хезмәтләр язган. Һәм менә без инде аның мантык логика буенча китабын бастырып чыгардык. Шуннан да ул бүгенге көндә дәреслек итеп файдаланырга мөмкин. Әхмәт Хади Максуди әлбәттә 19 гасыр, 20 гасыр башында үзе генә булган зур шәхесләрнең берсе түгел. Менә Рөстәм хәзрәт дөресәйт, аларны сәгатьләр буе санап китәргә мөмкин. Һәм инде менә бу конференциянең темасы да шараклы түгел, чөнки нәкъ менә 2 гасыр кисерешендә, 2 гасыр арасында татар мәгариф системасында бик зур процесслар барган чор, һәм инде нәкъ менә шул вакытта мәгариф системасы ул милли һәм дини бергә үрелеп барганнар. Инде без аны дини дип кенә әйтә алмыйбыз. Ул милли дә булган, дини дә булган, чөнки укыту татарча булган, татар телендә укытканнар, чөнки безнең башка мәгариф системасы булмаган шушы мәдрәсәләрдән тыш. Менә ул инде иң мөһим чорларның берсе, чөнки мәгариф системасы да бит инде ул нидә дә булса катып калган система түгел, ул үзгәрергә тиеш. Һәм инде менә 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында безнең мәгариф системасында зур үзгәрешләр булып, җәдитчелек системасы барлыкка килә. Кадимчелек һәм җәдитчелек, кадимчелек инде ул нидә булса схоластикада түгел, ул традицион ислам белемен алу бирә торган мәдрәсәләр сакланып калганнар. Һәм шул вакытта инде татарларга дөньяви белем бирү өчен җәдитче мәдрәсәләр барлыкка килгән. Менә шушы кадимчелек һәм җәдитчелек мәдрәсәләренең бергә үрелеп инде бер система буларак яшәп килүе, ул татар дөньясының да үзенә күрә бер феномен. Чөнки ул башка, ул чорда менә Россия империясендә яшәгән башка халыкларда булмаган. Җәдитчелек ул әкрен-әкрен генә инде 20-30 елларда гына башка халыкларга үтеп керә башлаган. Бездә инде 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында шулай яшәп килгән. Һәм без шуңа күрә җәдитчелек һәм кадимче системасы белән хурланабыз. Җәдитчелек үзенә күрә үз урыны булган, кадимче традицион мәдрәсәләр, алар инде менә шушы безнең күп гасырлык дини традицияларыбызны, дин өлкәсендәге традицияларны саклап килгән мәдрәсәләр булып торалар. Һәм шуңа күрә дә инде бүген Совет чорында да инде аларны капма-каршы кую булды. Җәдитче, алар прогрессив,
kadimçiler indalar reaksiyon deyip hiç dürüst tugel, dürüst tugel. Her birisinin üst urunu var. Inde olar ikisi de buna bir jedicilikliğinde tutar dünyasın, onun tutar Müslüman ziyalaların hazırlayışı sistema bularak bir yakşı bilir. Çünkü 20. asır başında indi siyasi partiyalar, işkan devlet dumalarında şunday bütün Rusya imperiyasının siyasetçileri olduğunda şunda yukarı derecede silahlı kadrlar hazırlayan medreseler bütün yazıcılarını, kompozitorlarını, şulay hudожникlar hazırlayan medreseler var. Bütünüsü de jedidçi medreseler. Biz 20. asır başına, 17. yıl revolüsiyaya indi zor, hazırlıklı, milli, hem indi dini, inteligensi bilek ile alığımız, ul en birinci şeratta bizning jedidçi medreseler belki. Tatarlarda bulgan kadar ziyalılar bir halıkta da revolüsiyonchi yıla kadar bulmagan. Jedidçi medreseler olarni hazırlagan. Akademik medreseler indi buna şuşa ko'p g'asırlık bizning dini hem mağarif ülkesindeki tradisiyalarimizni saqlab kelgan. Hamalar ikisi bir proses Tatar cemiyetinin o'sishini belgilovchi bek muhim iki yo'nalish deb aytilgan mumkin. Bugün de o problemler bek muhim, çünkü bizim mağarif sistemasi Avstriyabız, mağarif sistemasi alg'ata bora, lakin baribir endi bizning ko'p asırlık tradisiyalarga biz nechik to'yanirga tegish degan masala ol bizning oldida turadi. Aktual muhim masalalarning birisi deb aytar edim. Biz bugün shul jedidçi medreselar ochishga tegishmi, biz qadimchilik tradisiyalarini davom ettirishga tegishmi degan masalalar haqida biz albatta o'ylaymiz. Şuna göre de bizge albatta din ülkesi için bugün qadimchilik tradisiyaları yakınıra. O tege bizning jedidchilikni yaratmamızdan tugil. Çünkü revolütsiya kadar jedidchilik sistemasının barlıkka kelüvi ul dünyavi o'quv yurtlarının bulmağı bilen beyli. Çünkü Tatarlarga bari tek dini o'quv yurtlarını açarga ruxsat etkenler, amindalar dini o'quv yurtlari aşağı. Şuşa bizning mashhur jedidçi medreselerimiz aşağı dünyavi bilim verirge umtulganlar. Bugünkü kunda elhamdülillah Allah'a şükür bizning dünyavi bilim beradigan o'quv yurtlarimiz var. Bizning bütün bolalarimiz da mektepte bilim alanlar. Endi ular bizga dünyavi bilim alıp kelerler. Hem şuna göre de biz endi medresege, Rossiya İslam Üniversitesi'nin Bulgar Akademiyası'na kelgan yoshlarımizga teran dini bilim verirge tegishmiz. Şul yo'nalishda barashga ko'ra bizning uchun albatta qadimchilik bugungi kunda u yaqinroq ham u shulay bo'larga da tegish. Biz endi bugün jedidchilik u progressiv bo'lgan, bütün medreselerimizni jedidchi tip deb söylab, bu işte durust tugul, o'rinli bo'lmas edi. Lekin masalaning endi ikkinchi yog'ida bor, chunki u alda bo'lsa, bilim alu, dini teran bilim alu bek muhim. Lakin o bilimni foydalanu yolları, instrumentları da bulurga tegish. Şuna göre de elbette bugungi kunda bizning yoshlarimiz ular dunyoviy bilimga de ega bulurga tegish, chunki bizning endi medreseler tamamlagan, yuqori o'quv yurtlari tamamlagan yoshlar, ular bet musulmonlar orasida gina tugul, ular da olib borga tegish butun jamiyatda. Şuna göre de ularning teran bilimlerin bütün jamiyatga yetkiruv uchun o'zlarining instrumentlari bularga tegish. Şuna göre de o muhim. Allah'a şükür bizim Tatarstandagi 9 medresemiz ishlab kela. Bugungi kunda bizning diniy ma'rifat sistemasi Tatarstanda, Rossiyada endi shin professional ishlovchi sistema deb aytirga bo'lar, chunki bugungi kunda Rossiyada qizg'anish begrakda o'zak Rossiyada ma'rif begrakda medresalar bek ko'p tugul. Biz u yoqdan Allah'a şükür deb aytamiz. Diniy nazoratining yordami bilan, hukumatning yordami bilan endi shafti yuqori professional darajada ishlab kelamiz. Hem endi bizning 5 mingdan ortiq shogirdlarimiz bor medresalarda. Ular bilim olib, bizning mahallalarimizda bilim ishlarini davom ettiradi deb aytar edim. Endi bugungi problemalarga kelganda, albatta bizning bugungi kunda birinchi problem endi shu ma'rif sistemasini sistema darajasini ko'taruv. Bugungi kunda endi u
институциональ диләрендә рәвештә формалашты. Менә Булгар академиясын ачу бүгенге көндә инде мәгариф системасы ул шактый югары дәрәҗәгә күтәрелде дип әйтергә була. Чөнки без ул ислам Булгар ислам академиясында магистр һәм докторлар әзерлибез. Доктор исламских наук, магистр исламских наук булачак иншалла, менә бәлки быел уку безгә докторлар ел укыйлар, безнең бәлки инде яклаучы докторларыбыз да булыр дип уйлыйм. Магистрлар менә тагын бер елдан соң тәмамлыйлар. Ул бик мөһим, чөнки без үзебездә, менә Россиядә шушы ислам дине буенча магистрлар һәм докторлар әзерләй башласак, ул зур алга китеш булачак. Аннан соң бит әле менә магистр, доктор дигән сүз, ул тирән белем алган яшьләр дигән сүз түгел, алар магистр һәм докторлык диссертациялар язалар. Менә диссертация язу инде ул бүгенге көндә үзебезнең мирасыбызны барлау өчен бик зур алга китеш булачак, чөнки без безнең менә һәр Булгар академиясында 120 шәкерт укый. Аларның һәрберсе дә магистр яисә докторлык диссертациялар язачаклар. Аларның темалары күбесенең инде 90%, менә 80% булса, ул үзебезнең мирасыбызга бәйле булса, 20% инде ул шушы Абу Ханифа мәсьәбе буенча, анда безнең Кавказдан укыйлар, шушы мәсьәбе буенча булачак. Шуңа күрә дә инде менә Булгар академиясе яхшы эшләп китсә, иншалла, аның нәтиҗәләрен без барыбыз да күрәчәкбез, чөнки моңарчы әле өйрәнелмәгән мирасны барлау без башлап җибәрдек, ул инде әкренләп инде басылып чыга башлаячак. Шулай инде Абу Ханифа мәсьәбе һәм инде Шафи мәсьәбе буенча без өйрәнелмәгән темаларны өйрәнергә керештек дип әйтәбез. Һәм инде мәгариф системасы иншалла, Аллаһка шөкер, ул югары дәрәҗәгә күтәрелер дип без өметләнәбез. Менә икенче мәсьәлә, соңгысы вакытым биткәндер инде. Менә ул инде теманың докладның да темасы шул иде. Бүгенге көндә мирасыбызны барлау. Мирас барлау проблемасы бүгенге көндә ул бик мөһим проблемаларның берсенә әйләнде, чөнки мирас барлау дигән сүз ул инде моңарчы революция кадәр язылган хезмәтләрне бастырып чыгару гына түгел. Бүгенге көндә бастырып чыгару проблемасы да бар. Чөнки без менә бик күп зур шәхесләребез бар дип мактанабыз инде. Аларның хезмәтләрен әле күбесен белгән, мәсәлән, Шәһабетдин Мәрҗани дип без мактанабыз, ләкин Шәһабетдин Мәрҗанинең 30-дан артык язылган хезмәтләренең дөнья күргәннәре бүген 1-2-3 biz Al-Hikma Al-Baliga дигән хезмәтен менә русчага тәрҗемә итеп бастырдык. Шулай инде Мустафа Әл-Әхбар менә татарча язылган хезмәтләрнең берсе Шәһабетдин Мәрҗани. Ул да әле тулысынча бүгенге көнгә кадәр басылып чыккан иде. Бүгенге көндә менә мирасны барлау, бастырып чыгару ул бик мөһим мәсьәләләрнең берсе. Ул юнәлештә иншалла без алга таба барыбыз дип уйлыйм. Менә Булгар ислам академиясына без зур өметләр баглыйбыз. Мәсәлән, Ризаэддин Фәхретдинов буенча әле язылган фәнни хезмәтләр юк дәрәҗәсендә аз. Аның буенча бердән-бер диссертация 90-нчы елларда Уфада язылган бер диссертация бар. Аның да мирасы өйрәнелмәгән. Аннан соң менә мирас мәсьәләсенә килгәндә иң четерекле ягы ул мираска дөрес объектив бәя бирә белү. Бүгенге көндә менә бик ярлык тагу дигән ул әйбер бик киң таралган инде. Берсенә син вахаби дип әйтсәләр, мин вахаби түгел дип гомер буе син кемгәдер исбат итеп бирергә тиеш. Ярый вахаби дип кенә әйтсәләр, аның башкалары да тагын да куркмачраклары бар әле. Ихванчылар һәм башкалар дип китсәләр, ул бик мөһим әйбер, чөнки бигрәк тә яшьләр өчен. Әлбәттә яшьләр дә ул хакта уйларга тиеш инде. Аларга инде булса, нахак яктан дөресме, ул ярлыкны такмасыннар иде. Һәм аның өчен әлбәттә менә үзебезнең мирасны тирәнрәк белергә кирәк. Менә 19-нчы гасыр, 20-нчы гасыр башы мирасы да ул бик катлаулы. Һәм шуңа күрә дә менә кем ул Ризаэддин Фәхретдинов дигән сорауга җавап биргәндә, менә бүген инде ачыктан ачык яза башлар. Ризаэддин Фәхретдинов ул салафи булган дип.
Сәләфи булган. Ананың Җамил Карим шархы деген бүген рәсеме күрсәттеләр. Шул хезмәтләрне укып карагыз, анда салафилыкка кагылышлы бик күп әйберләр табарган микән. Ишесе җидисе кыраган инкар иткәнлегендә табарган микән. Һәм башкалар. Кем булган Ризаэддин Фахрутдинов? Менә бүгенге көндә инде мин күрдем Facebook'та китабын күргәнем юк. Риза Фахрутдинов хәзер Ибн Таймиягә багышланган китабын бастырып чыгарганнар. Менә әйтәләр инде бу безнең кеше Ризаэддин Фахрутдинов, ул безнеке дип сөйләүче төркемнәр күренә башлады. Ризаэддин Фахрутдин кем булган дигән сорауга булай гына җавап биреп булмый. Һәм инде башка зур шәхесләребез хакында да шундый ук сорау бирергә мөмкин. Мәсәлән, Ризаэддин Фахрутдинов хакында 18-нче гасыр ахыры 19-нчы гасырда яшәгән Абдрахим Утазимяни, мәшһүр безнең дин галимнәребезнең берсе. Абдрахим Утазимяни хакында безнең Абдулла хәзрәт Адгамов аның хезмәтләрен өйрәнеп китап язган иде. Шуннан да аның китапларын укый башласаң, ул тасаввуф, суфичылыкны бик мактый. Аннары ул татарларда бидгатьләр таралган дип бөтен йола йөреп гадәтләрне сүгеп ташлый инде ул сәләфичелеккә бик якын. Шул вакытта ул традицион әйберләр хакында да яза. Кем булган Абдрахим Утазимяни? Ул бер реформатор булганмы, җәдитче булганмы, ул традиционалист, консерватор булганмы дигән сорауга җавап бирү бик авыр. Аннан соң 20-нче гасыр башында яшәгән мәшһүр менә безнең реформаторлар инде, аларны мин ничек дип әйтергә, алар җәдитче белән реформатор төрле әйбер инде, төрле төшенчә. Мәсәлән, шулай Абдулла Буби мәшһүр менә Буби мәдрәсәсендә, Зияддин Камали шулай мәшһүр Уфада Мәдәгалия мәдрәсәсен тоткан зур. Аның хезмәтләрен укса, анда бик шушы вахабичылыкка кагылган фикерләр табарга мөмкин. Аларны ничек, аларга ничек бәя бирергә? Шуңа күрә дә менә бүгенге көндә безнең алда торган зур проблемаларның берсе мирасыбызны барлау гына түгел, мирасыбызга объектив бәя бирергә өйрәнү. Шуның өчен дә без бүгенге көндә мәсәлән нәрсә ул ислахчылык, реформаторство дигән сорауга да җавап бирергә тиешбез. Шуннан да менә Ризаэддин Фахрутдинов, Абду Афгани кебек мәшһүр реформаторларга фикерләренә дә таянган. Алар кем булган, ул Абду Афганилар? Реформаторство шул ук сәләфичелеккә икенче бер ягы белән барып тоташа ул. Шуңа күрә реформаторларда сәләфичелек фикерләре шактый бар дип әйтергә мөмкин. Ул башкача була да алмый, чөнки реформаторство ул яңарту дигән сүз. Шул Абдул-Вахаб инде ул шушы сәләфичелеккә юнәлешенә нигез салучы ул да реформатор булган. Һәм башка бик күп мәсьәләләр бүгенге көндә менә ул бик тирән эзләнүләрне таләп итә. Һәм шуңа күрә дә инде менә бүгенге көндә безнең дөньяви галимнәребезгә дә бу мәсьәләләр хакында тирән уйларга кирәк, чөнки алар ягыннан да менә бик күп бу проблемага шактый өстен карау бар. Алар әйтәләр инде менә мөселманнар арасында төрлелек булырга тиеш, ул төрлелек ул бик мөһим дип сөйлиләр. Менә революциягә кадәр безнең төрлелек булган дип. Шуннан да ул төрлелек булган, ләкин менә бүгенге көндә дөньяви галимнәрнең иң зур хаталары, менә алар шуны аңлап җиткерә алмый инде үзләре ислам диненә читтән карагач. Менә ул төрлелек булган, ләкин безнең ата-бабаларыбыз бөтенесе дә Абу Ханифа мәзһәбендә булганнар. Һәм шуңа күрә дә иң мөһиме беренче чиратта безнең ата-бабаларыбыз, галимнәребезнең Абу Ханифа мәзһәбендә булуларын истә алып, аннан соң гына алар төрлелеккә омтылганнар. Муса Бигиев яна нәрсәләрне язмаган инде, об абсолютности Божьей милости, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ким, бөтенесе дә инде җәннәткә керерләр дип язган. Ул бит инде ислам динендә бик зур шау-шу куптарган фикерләрнең берсе. Ләкин Муса Бигиев та ул Абу Ханифа мәзһәбендә булган. Менә ул бу бик мөһим. Бу көндә менә төрлелек булырга тиеш. Әйдә, төрлелек менә реформаторларда булсын, булсыннар. Ләкин без иң беренче чиратта безнең инде гасырлар буе ата-бабаларыбыз менә шушы безнең мәзһәбебездә булган дип. Мәсәл ул төрлелекне ними, шуңа күрә дә менә бу инде ул фәнни өйрәнүләр өчен, бәя бирү өчен концептуаль, принципиаль әйбер булырга тиеш.
Менә безне бит инде консерваторлар дип, мен инде аны ниндидер инде оныттым инде Батыров язган инде Соловей, кем ничектер инде оныттым инде. Ниндидер сүзле тапканнар иде инде. Но без чыннан да менә бүгенге көндә безнең единое богословское пространство булырга тиеш дип әйтәбез. Менә бик мөһим инде ул. Бердәм менә шушы дин өлкәсендә ул пространство булырга тиеш. Ул Россиядә һәрвакыт булган. Кавказда ул менә Шафии мәзһәбе, бездә инде ул Ханафи мәзһәбе. Шунсыз булмый. Мәзһәбләргә таянмасак, дөнья буталып бетә. Булай да буталып беткән. Без инде ул мәзһәбләрне инкар итү белән дөньяны тагын да бутап биреп, үзара сугыштыруга гына этәрәбез. Менә шуңа күрә дә инде без дин өлкәсендә biz инде менә диния нәзәрәтте үзебезнең мустафасына таянып, без Абу Ханифа мәзһәбендә, шушы мәзһәб нигезендә без яшәргә тиеш дибез. Галимнәрнең эше менә шушы мәзһәбне танып, алар инде төрлелекне өйрәнергә тиеш. Менә шул вакытта гына инде без, алар безне һаман сүгәләр. Булар реакцион, надан муллалар һаман инде шул бер әйберне тукыйлар дип. Без дөрес тукыйбыз, ул шулай булырга тиеш. Чөнки без аны әйтеп тормасак, анда нәрсә булып бетәчәк, яшьләр куя таба карарлар, аны аңлап булмый. Шуңа күрә менә инде мин сүземне тәмамлап, безнең мөфти хәзрәтебез исеменнән сезгә сәламнәрне җиткереп, менә шушы халыкара конференция чыннан да бик мөһим. Рөстәм хәзрәт ул яктан, чыннан да ул менә дини уку йорты булгач, аның йөзе ул сабак бирү генә түгел, инде ул менә шушы фәнни яктан конференцияларда уздырырга тиеш дигән дип аңлавы, ул без аны чыннан да бик хуплыйбыз, ул чыннан да дөрес, уку йортлары шулай конференциялар уздырырга тиеш. Ул инде мәдрәсәне шулай бар яктан да югарыга күтәрелә, шәкертләр дә күрәләр, шәкертләр дә аралашалар, шәкертләр дә фәннең мөһимлеген аңлый башлыйлар. Менә мәдрәсә чыннан да безнең өчен инде ул бик мөһим мәдрәсәләрнең берсе, бу төбәктә генә түгел, Россиядә, Татарстанда. Менә аның бер күрсәткече, Рөстәм хәзрәт җитәкчеләре мәдрәсәнең шәкертләр, алар безнең Казан Ислам университеты бар инде дини уку йортына. Biz аларны 4-нче курска алып бер елда аларны укытып чыгара алабыз. Менә ул бик мөһим, чөнки аларның әзерлек дәрәҗәсе югары дип әйтергә мөмкин. Менә инде алар хәзер Болгар Ислам академиясендә да укучы шәкертләре бар, безнең уку йортын тәмамлап. Мәдрәсә бүгенге көндә теге чын дини уку йорты буларак эшләп килә. Менә мәдрәсәгә дә, Рөстәм хәзрәтнең үзенә дә уңышлар теләп, инде алга таба да менә шушы конференцияларны дәвам итсен. Инде мәдрәсәнең дә югары маркасын шулай тотсын дип, аңар рәхмәтләребезне белдереп, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.